Яңа елда сез ниләр әзерлисез һәм ул сезнең ничә сумгача? Минем яңа елда традицион бөтен стәлем, бөтен халыкның кебектер инде. Пельмен ясадым инде мин кичә. Вот, морозилкага тыгып куйдым. Аннан традиционно салатлар оливье под шубой и 2 торта, которые я пеку со своими детьми, балалар белән. Они им елдан ел инде гәбедияне пешерә, ансыз булмый. Ничә сумгача ул? Ну, кадәр 5000 бардыр. Минималь хезмәт хакы 8252 сумга хезмәт хакы алучыларның табымнарын сез ничек күз алдына китерәсез? Менә без әйтергә тиеш, минималь хезмәт хакы, менә шундый хезмәт хакын алган кешеләр безнең С республикада. Это некая такая планка, которая вот ниже ее платить нельзя. И те, кто получает 8252, безусловно, конечно же, это те, кто не полный рабочий день трудится, то есть не полная ставка, это все-таки половина ставки, или те, кто не полный рабочий день работает, почасовая и так далее. Бүген хәнәре булган кешегә бүгенге менә шул порталда да 70 меңдә бар, 80 меңдә төрле хезмәт хакы. Эшләмәгән кеше ул инде, эшләми булайды.